Поздравляю вас с днем пожилых людей. Құтлауларның иң жылысы бүгін үлкеннәр хөрмәтенә Ирина Фәйзуллинага 98 яшь. Изде 1 яшьлек опасы белән гомер итә. 2 бала өчен кадерле әни, 3 онык, аларның 4 баласы өчен горурланырлык әби дә ул. Сугыш башланганда безнең гаилә Джалалабад дигән областной центрда торыйк. Кыргызстанга әтисенең эше буенча күченәләр. Тумышы белән Ирина Фәйзуллина Алабугадан укытучылар гаиләсеннән. Нәсел агачында татар композиторы Җәүдәт Фәйзи дә урын алган. Бик Ватан сугышы башланганда Иринага 15 яшь була. Эвакуацияләнгәннәр өчен госпитальдә хезмәт куя ул. Бер машинада булмагач, без авыруларны аяк белән барганнар, конечно, алар бардылар. Яткан җегетләрне 4 кыз күтәреп, берничә квартал шул госпитальга алып бардык. 1943 елда Ташкенттагы Тимер юл институтына укырга керә. 6 елдан соң һөнәре буенча Казанда эшли башлый. Шулай туган ягында кала да. Станциядә кизү торучыдан алып, өлкән инженер вазифасына кадәр җиткән. Күп еллар Казанның район хакимиятендә хезмәт куя. Бер мәдәни вакыйга да оннан башка оештырылмаган. Ирина Фәйзуллина ТАССРның атказанган мәдәният хезмәткәре дә. Ответственный за проведение Сабантуев, бөтен ул Сабантуйга кирәкле әйберне җыярга, аны распределить итәргә, шул эш минем эштемдә иде. Маңгайлары сырланса да, йөрәге картаймый аның. Моны ул тормышны яратуы белән бәйләп аңлата. Тормышта һәр вакытта үзеңә урын табырга кирәк. Ул урын син торган үй, син торган квартира, синең белән бергә яшәгән күршеләр. Көн сайын мин кызыксынам, уянам, дөньяда нәрсә дип. Алия Сабирова, Рәмзил Гарипов, Яңа Гасыр каналы.